Телеңне йотарлык катыгы белән дан тоткан Яшелүзән районының Олы Шырдан авылында шушы көннәрдә тимер атка һәйкәл ачылды. Чарадан безнең махсус репортаж. Шагыйрьләргә илһам бирерлек гүзәл табигаты, җырларда мактап җырларлык уңган халкы, бишек җырыдай моңлы шилтергән чишмәләре, шаулап утырган алтын башаклы басулары белән дан тоткан кечкенә генә Олы Шырдан авылында тимер атка һәйкәл куелды. Ярты гасыр дәвамында әлеге тимер ат Шырдан кырларында иген икән. Тракторның хуҗасы инде бакыйлыкка күчкән. Татарстанның атказанган механизаторы Искәндәр Закиров. Гомерен авыл хуҗалыгына багышлаган фидакар шәхес. Һәйкәлне туган авылында Искәндәр Шакир улының туган йорты каршында урнаштыру идеясын аның улы Ислам Закиров күтәреп чыкты һәм туганнары ярдәмендә тормышка ашырды. Җегетләр белән бергә җыелып, жаңадан ясап, ремонтлап, буяп, без бөтен шәһәрдәге кайсы җабыштыра торган җирләрне җабыштырып, шулай рәткә кертеп, ул трактор урам җырып кайтты. Бөтен урамны туган авылына әйләнеп, аннан соң шунда үзе менеп басты инде. Рәхмәт. Үзе менеп басты, кирәк булса, чыгарабыз. Кирәк булса, ул бит шлей. Ул бит аның бөтен мөһимлеге шунда, ул бит инде тәрбияви мәгънә буларга тиеш ул трактордан. Ул бит бу һәйкәл яшьләрдә игмәккә, механизаторларга, җир кешесенә мәхәббәт уятырга тиеш. Шулай. Трактор әле дә эшли. Һәйкәл ачу тантанасында ул эшләп торды. Бәйрәмгә килгән Яшелүзән районы җитәкчесе Михаил Афанасьев бүген үк кырга чыгып эшләргә була дип шаяртты. Күрәсез, күп халык килде, күп балалар. Безнең өчен бу бик кирәкле эш. Ислам Искәндәровичкә бик зур рәхмәт. Кунаклар килде. Бәйрәмгә килгән аксакаллар Искәндәр абыйны кыю йөрәкле кеше дип искә алды. Ул кешене хөрмәт итәләр, уважать итәләр. Менә әйтәсегәнгәр. Искәндәр шулай берне күтәреп алыйк әле. Китеп тор. Күтәрә дә куя ул үзе. Менә сиңа. Ул бик нормаль кеше. Искәндәр абый белән менә бу тракторны ремонтлаганда 77 елның февраль айында ремонтта бергә булган идек менә. Шулай хәтерләп калганнар. Әтиҗанна килә торган ел Сабан туенда, Нурлат Сабан туенда. Мансуров әйткәндәй, мировой кеше инде бу. Эшләдем инде мин, Иледектә эшләдем, 75-тә эшләдем. Гомер буе армиядә кайтуга. Эшләдек. Әүвәл бит без кырда тимерләр булса, әйләнеп үтәдек. Хәзер бит тимерне ул әйтеп тора. Компьютер күрсәтә бит, сәскәнне сәсмәгәнне дә. Хәзер техника яхшынды. Ул вакытта тузан анда кабинада жүреп булмый. Хәзер бит тузанда юк, хәзер бит галстук белән йөриләр. Техникада. Постаментта бу тракторны төрле авылларда Рощино Хабаровск крае, Җиңү Омск өлкәсе, Половинное Курган өлкәсе, Акмырын Башкортстан, Татарстанның Чистай шәһәрендә, Саратов өлкәсенең Декабрист совхозында күрергә мөмкин. Ә хәзер менә Олы Шырдан авылында да шундый тере һәйкәл урын алды. Ни өчен тере? Чөнки һәйкәл янына QR-код урнаштырылды. Мондый җайланма ярдәмендә атаклы трактор һәм аның хуҗасы, шулай ук Закировлар нәселе турында документаль фильм белән дә танышырга мөмкин. Меня переполняет гордость за команду, которая мне помогает непосредственно участвовать в этом процессе, потому что мы взяли на себя такую большую долю сохранить историю и передать эту будущему поколению с помощью современных технологий. Как уже QR-код, это современно, взял телефон, отсканировал, там вышла биография, материалы, фото, видео и так далее. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә күп еллык намуслы хезмәте өчен Яшелүзән районының шал чәчле механизаторлары район җитәкчесе һәм Ислам Искәндәр улы кулыннан мактау кәгазьләре һәм истәлекле бүләкләр алдылар. Һәйкәл ачу тантанасында район, шулай ук Казаннан кайткан артистлар да катнашты. Искәндәр абыйны мин һәрвакыт яхшы ни белән, хис белән искәндәр. Ул мине беренче шул гусеницы тракторда эшләргә өйрәтте. Мин 7нче классны бетергәч, Искәндәр абый белән прицепщик инде ул вакытта плугар булып эшләдем. Акыллы әйбәт кеше иде, өйрәтәдер яшьләрне. Бу яшьлек искә төште, ул тракторда утырып йөргән вакытлар.
Бәйрәм чарасына Олы Шырданның уңган механизаторлары, күрше авыл, районнардан да җитәкчеләр, Казанда озак еллар авыл хуҗалыгы белгечләре тәрбияләгән педагог профессорлар да, шулай ук тракторчылар да катнашты. Шундый авыр яшь вакытларын уздырып, авырлыклар күреп, менә шушы тракторда эшләп, и әти-әнисенә шундый зур хөрмәт саклап калып, шундый җыен оештырган өчен аңарга бик зур рәхмәт. Ислам, кеше булдың, кеше булып калдың, молодец. Мен бұл тракторны башта исламнан бик сұраған емеді бір 7 ел өткендір енді. Алып қайтып кетерге біздің районға. Мен айтқан емеді, памятник кетіріп қоябыз. Ол айта мен өзім шлейманым дейді. 7 ел өткендір енді. Ішледі, молодец. Истәлігі үшін. Исламна, біз мына ислам білан енді көптеннен бірге яшап шлеп барабыз. И әйтәсім келе енді қоя болсаң да, кім болсаң да кіші болып қаларға тырышырға керек бітіні бізге. Бәйрәм кунаклары кичәнең герое Ислам Закировны хөрмәтләп телгә алды. Бик булганлык әтисе белән әнисеннән килгәндер дип әйтәсе килә. Тырыш булсын дип яши. Хәзерге вакытта халык өчен яшидер дип әйтәсе килә. Балалары да үзе кебек бик уңган, кызлары да бөтенесе дә бик уңганнар. Тантанада яңгыраган җылы сүзләр узган гасырның 70нче елларында Олы Шырдан авылы кырларында тир түгеп, авыр табигать шартларында фидакарь хезмәт үрнәкләре күрсәтеп эшләгән. Бүгенге көндә фани дөньядан ахирәткә күчкән барлык механизаторларга, тракторчыларга, комбайнчыларга мәдхия булып яңгырады. Рухларына дуга булып ирешсен иде. Оларның нәселләре, оларның гаиләләрендә үскән Галләм абый, энесе аның, минем жизни юл. Гел менә елмаеп кына тора торган. Бөтен кешегә дә бер дә менә ашу саклый торган итеп, тавыш күтәреп, сөйләшә торган итеп күз алма китермим. Гел мәзәк белән сөйләшерләр ялар, төртмә телле, җыр теллеләр. Аннан соң көрәшкәннәр истә калган инде минем аларның. Гел сабан туйларында мин үзем дә ул вакытта яшь үсмер кызгын әле көрәшкәннәре, гел алар батыр калалар ие. Бәйрәмнән соң шәй табыны янына җыелдылар. Мул табын янында авыл аграрийлары колхозда узган яшьлекләрен искә төшерде. Һәйкәл көзге мул уңыш арбасы янында фотоларга төштеләр. Яшьләр исә трактор янында бетерелде. Көн саен табын түрендә торучы икмәкнең нинди юллар аша җитештерелүен күңелләренә сеңдерделәр. Идел Кыямов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.